Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Россия күләмендә үткән туган тел һәм әдәбият буенча федераль олимпиада җиңүчеләренә югары уку йортларына кергәндә өстенлекләр каралган. Рәсеменә карыйм. Казанда үткән Бөтен Россия фәнни конференциясында Улуг Мөхәммәд хан картинасын тәкъдим иттеләр. Сандугачлар килгән безгә. Казан дәүләт мәдәният институтында 11-нче мәртәбә халыкара вокалистлар бәйгесе булып узды. Башкалабызда Казан ханлыгына нигез салуга багышланган картиналар тәкъдим ителде. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтында урта гасыр татар тарихы портретлары дип исемләнгән Бөтен Россия фәнни конференциясе булып узды. Шара кысаларында танылган рәссам Илдус Муртазинның Улуг Мөхәммәд хан картинасын тәкъдим итүдә булды. Конференция барышында галимнәр чыгыш ясады. Алар татар тарихын популярлаштыру, фәнни текстлар чыгару юлы белән генә түгел, картиналар ярдәмендә дә алып барылырга тиеш дигән фикер белдерделәр. Тарихыбыз безнең бик киң, әлбәттә, сәяси тарихта һәм культура ягыннан да. Менә безнең фикер бар инде, күп кенә татар шундый урта гасыр ханнарыннан, алдынгы кешеләрдән аларның портретларын мөмкин хәтле чыганакларга таянып ясарга. Бергә безнең бик яхшы тандем чыкты, безнең результатларга без икебез дә без довольны инде. Тиздән, ягъни 11 мартта айларның султаны Рамазан шәрифкә керәбез. Шул уңайдан Татарстан Диния нәзарәтендә бу изге айны ничек уздыру турында сөйләштеләр. Быел ураза 30 көн тотыла. Уразаның соңгы көне 9 апрель, ураза гаете бәйрәме 10 апрельгә туры килә. Елдагыча Казан һәм Татарстан мәчетләрендә ифтарлар үтә, Казанда алар 46 мәчеттә узачак. 29 мартта Казанда 12-нче республика күләм ифтар була. Быелдан башлап илебездәге иң зур авыз ачу мәҗлесләренең берсе Россия Ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме исеме астында үткәрелә. Һәм Россиянең ислам дөньясы илләре белән халыкара эшлекле элемтәләрне ныгыту бурычларын исәпкә алып уздырыла. Шулай ук Рамазан ае уңаеннан дини нәзарәт игълан иткән дини бәйгеләр дә оештырыла. Иң мөһиме калепләребезне, күңелләребезне төзәтә торган, хәйр якка бара торган уразалардан булса иде. Аллаһ Раббул Гыйза ushbu urazabız səbəbli xata kimçiliklərimizni ғafu etsə idi. Çünki Peyğəmbərimiz kim Ramazan ayın Rabbisi Allah'tan əcrin ümid etkən xaldə, Rabbisi rizalığı üçün ütkərə ikən, Rabbisi Allah'ın həmmə kimçiliklərin ғafu qıla yarlıq idi. Allah Rabbimizin rəhməti hər vaqt turmuşumuzda hasil olsun. Бөтен Россия буйлап туган тел һәм әдәбият буенча федераль олимпиада узды. Быел ул 3-нче тапкыр үтте. Олимпиада 1-нче елны 8 тел буенча булса, быел исә 46 телдә оештырылды. Катнашучылар саны бөтен ил буенча 10 меңнән артып киткән. Олимпиаданы Федерация Советы җитәкли, бу аларның туган телен белгән балаларга ярдәм итү проекты. Илнең югары уку йортларына кергәндә ана телләрен белгән укучыларга өстенлек бирелә. Әйтик, Казан Федераль университетына татар филологиясы, татар журналистикасы юнәлеше буенча укырга кергәндә олимпиада нәтиҗәләрен күрсәтергә, әгәр ул җиңүче булса, аңа рус теле буенча бердәм дәүләт имтиханын бирү дә җитә. Педагогик юнәлешкә керсә, җәмгыять белеме буенча бердәм дәүләт имтиханын тапшыруын расларга тиеш. Бunda Россияның илләп төбәгеннән катнаша. Әлеге олимпиадада балалар һәм шунысы үзенчәлекле төп оештыручыларның берсе ул Россия Федерациясының Федерация Советы. Казан дәүләт мәдәният институтында 11-нче мәртәбә Сандугач Соловей халыкара вокалистлар бәйгесе булып узды. Быел төрле илләрдән 400-гә якын катнашучы булды. Конкурска нигез салучы Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Венера Ганиева. Бәйгене хәбәрчебез Миләүшә Мусина да күреп кайтты. Татар телен, татар җырларын, биюләрен үстерү эшендә шөгыльләнәбез. Шуңа күрә үзебезнең кызларны, балаларны да менә шуңа өйрәтәбез. Кытай, Франция, Үзбәкстан дөньяның төрле почмакларыннан җыр сөючеләрне җыйган Венера Ганиева өчен бу һәр ел көтеп алган көн. Безнең өчен бу конкурс зур бәйрәм. Зур бәйрәм. Менә яз да килде, тиздән бәйрәм җитә, 8 март бәйрәме.
Әлеге конкурста теләсәң инде жанр түрендә җырларга мөмкин. Яшь тә шикләнмәгән, иң мөһиме 4 минуттан артмаган җырны күңел җылыңны биреп башкару. Когда я пою, для меня это как связующее какое-то звено с моей историей. Я считаю, что если я татарин, то я должен петь такие песни, как на татарском языке. Безнең балалар менә мондый мөхиттә тәрбияләнү безнең өчен бу бик зур горурлык. Безнең конкурс халыкара конкурсы. Ул безнең республикабызның бренды дип әйтеп куям. Чөнки шундый устазлар Венера Хатовна шикелле. Ул безнең республикабызда берәү. Һәм бу конкурс, ул оештырган конкурс. Ул безнең бәләкәй балаларны сәнгатькә өйрәтә, җырларга өйрәтә. Милуша Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Кабатлана ала языларда. Шагыйр, прозаик, төгәл телле тәрҗемәче, публицист, үтә үзенчәлекле җырлар авторы Нияз Акмалны искә алу чарасы нәкъ шулай исемләнгән иде. Хатирәләр кичәсеннән Мөршидә Җихан репортажы. Шалла шәһәр үзәк китапханәсендә бүген зур чара. Безнең якташ шагыйребез, оста прозаик кайме Нияз Акмалны искә алабыз. Без борынгы түгел, без бүгенге галимнәрдән ләкин сер каша. Бөтен илгә урта белем керттек. Акыл ягы калды уртача. Шагыйр миссиясе турында фәлсәфи уйланулар Нияз Акмал иҗатында билгеле бер урын алып тора дип билгеләп үтте хәтер кичәсенә җыелган замандашлары. Миңа калса аның үз үслубы, үз стиле, аның Нияз абыйның шигырын бутап булмый, мөдәррис әгъләмнеке үзенеке, Зөлфәт абыйныкы үзенеке, Нияз абыйның да шигырьләре үзенеке. Менә шундый менә дигән шагыйр, менә дигән шәхс иде. Кеше әсәрләрен камилләштерүче мөхәррир дә була. Мөхәммәд Мәгдиев, Әмирхан Яники кебек язучылар иҗатында да Нияз Акмал өлешенең барлыгын күпләр белә. Әдәбиятта үз иҗаты учак җыентыгына тупланып дирли башлаган иде. Ул учактан күпме җаннарны җылыткан җырлар туды. Фәния Габидуллина Нияз Акмал иҗатының илһамчысы. Борылыр иде дип аңа атап язылган шигырь күптән җыр булып яңгырый. Тәрәзәңдә утың бар җыры язылу тарихын Фәридә Сафина искә алды. Кабынам да сүнәм дип яза Нияз Акмал үз язмышын юрап. Язучы кешенең, шагыйр кешенең, гомумән иҗат кешесенең тылы нык булырга тиеш. Әгәр дә тылы нык булмаса, ул абынмый калмый. Ул абына. Аның чөнки тулы түгел, җаны тулы түгел, тияктан таланган, бияктан таланган һәм ул үзенә менә ниндидер юату изли. Менә Нияз да менә шулай итеп көчле гаилә кыра алмады. Менә миңа бик кызганыч. Әгәр дә аңа гел ярдәм итеп тора торган, аны бер вакытта да ташламый торган, ышанычлы дигән менә трек дип сөйләшәбез бит. Менә шундый трек булган булса, безнең Нияз әле яза ала иде. Нияз әлбәттә искиткеч талантлы кеше иде. Талантлы шагыйр тормышта бәхетле булуның да мәгънәсен үзенчә аңлата. Мин бәхетле шагыйр. Мин Саҗда Сөләймановның китаплары белән очрашканым бар. Кадир Сибгатуллин, Зөлфәт, Мөдәррис Әгъләмов кебек, Равил Файзуллин, Ринат Харис кебек талантлы 60-нчы еллардан килгән шагыйрьләр белән бергә аралашырга, бергә эшләү бәхете дә эләкте. Нияз Акмал турында истәлекләре белән якыннары да уртаклашты. Һәр даим искә алу кичәсен оештыручыларга кат-кат рәхмәтләрен җиткерде. Биш бармагының берсе инде Нияз безнең. Шуңа күрә инде бик кадерле иде ул безнең белән. Без аны бик ихтирам итәдек. Һәр вакытта Ниязның китабы өстәлдә тора. Мин әгәр дә эшем пуша башласа, шул китапны алып, үземә кирәкле шигырьләрне бик яратып укыйм инде. Нияз Акмал дигәч тә күпләрнең күңеленә аның күптән инде үксеп, елаган юк дип башланып киткән һәм җан авазы булып яңгыраган шигырь юлларын искә төшерә. Әлеге кичәдә дә ул еш яңгырады. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.